Бәлки инде һәрбер татар милләтендә булган егет кешенеңме, кыз кешенеңме бу сорауга инде бу сораулар күңелендә вакыт-вакыт туадыр, ул уйланадыр, нинди файда китерер микән җәмгыятькә дип. Инде әйткәнемчә гадел булсын өчен егетләрнең чыгышлары, мин беренче номер булгач гел беренче чыгам дип әйтмәсеннәр өчен, Ләйсән, менә шушы бәйгене алып баручы мин үземнең коллегам Ләйсән белән таныштырып китим әле. Ләйсән Хуҗина үзе Шаллы педагогика университетының филология факультетында белем ала, Азнакай районы Шуракай авылы кызы. Ләйсән, әйдә, син миңа ярдәм итерсең. Без менә шу үземнең түбәтәйгә салып куйдым мин егетләрнең саннарын, нинди чыгыш астында номер ясаган саннарын. Сиңа үзеңә берәрсе шагымысың әле? Аңладым. Барысы да яхшы, барысы да. Афәрин. Әйдә, кем беренче булып безнең чыгыш ясаячак? 6-нчы номер. 6-нчы номер сан астында чыгыш ясый безнең Раил Тимеров Шаллы. Әйдә, Раил. Теләш кышлары бирсен үзеңә. Ватаныбыз өчен нишләрбез? Ватаныбыз ул беренче рәттә туган ягыбыз. Туган ягыбыз без анда туып үстек, безне үстерделәр. Без үзебез шунда туып үстек. Шуның өчен мең рәхмәтле булып ватанда табигатьне үзгәртелим. Чөнки һәр табигать нашыгына башлады. Беренчедән әти-әниләргә булышыр идем. Чөнки әти-әни безгә тормыш биргән. Икенчедән дусларыма булышыр идем. Üçüncüden armiyada hizmet ederim. Kərək mi vatana kərək? Үзенең хезмәтем белән Россиядә аның яклар идем. Бетте. Рәхмәт, Раил, рәхмәт. Афәрин. Раилның чыгышы булды. Әйткәнемчә, сезгә төшерәбез. Сезнең чыгышыгызга 1 минут вакыт бирелә. Һәм Ләйсән, әйдә, икенче булып кем чыга микрофон янына? 3-нче сан. 3-нче сан Инсаф Мөхәммәтгалиев Арчаев. Ватан дигәндә, ватан ул безнең Татарстаныбыз, ул безнең туган җиребез, туган ягыбыз. Һәм дә инде без дөньяның илебезнең төрле нокталарында кая гына булсак та горурланып, минем ватаным Татарстан дип әйтә алу мөмкинлеге белән горур буларга тиешбез. Һәм дә инде ватаным өчен без нәрсә эшләргә әзер дигән вакытта ватаныбыз өчен без иң беренче милләтебезне, татар телен, үзебезнең гореф-гадәтләребезне саклап калырга тиеш. Һәм дә инде шушы туган телебезне, үзебезнең татарлыгыбызны саклап калу өчен бүгенге көндә мин гомумән барысын да эшләргә әзер. Рәхмәт. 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 Бу безнең инде икенче булып 3-нче сан астында чыгыш ясаучы Инсаф Мөхәммәтгалиев булды. Жюри әгъзалары игътибарына. Һәм инде микрофонына киләсе чыгасы егетебез ул да булса 4-нче сан астындагы Нигъмәтуллин Раушан. Ватан дигәч иң беренче чиратта ул әлбәттә синең туган ягың, синең яшәгән, торган йортың, әлбәттә ул синең республикаң, синең әлбәттә туган нигезең дип әйтсәм дә ялгыш булмас, чөнки ватан ул үз эченә күп кенә сүзләрне ала. Мәсәлән, яклау, саклау, хәтта ватанны саклаучылар көне дә шул игъланнан бәйрәм ителә. Мин әлбәттә ватанны үзгәртер өчен беренче чиратта үз эшемне, миңа куелган максатларның берсе дип әйтсәм дә ялгыш булмас. Ул әлбәттә тормыш куйган максат, ул армия сафларында хезмәт итеп, үз ягыма, үз республикама хезмәт итү һәм әлбәттә үземнең телемне кайда гына булуга карамастан, дөнья кайсы почмакларга гына илтеп ташламаса да, анда татарлыгымны, анда үземнең милләтемне, телемне кайгыртып, ватанны саклап, әлбәттә безнең телебезгә аңа хезмәт куярга мин
риза. Һәм әлбәттә бу минем бурычым да. Мин ватанны саклар өчен шуны эшләр идем. Рәхмәт. Әфәрин. Безнең киләсе катнашучыбыз İkinci сан Дәниф Муллахметов Менделеевский. Әлбәттә, ватан сүзен ишеткәндә, минем күз алдына иң беренче үзебезнең республикабыз Татарстан күз алдына килә. Хәзерге заманда күп кенә яшьләр, егетләр һәм кызлар үзенең ватаннары белән горурланмыйлар. Шундай бер булмас өчен мин үземнең балаларымның балаларына Татарстанның нинди бөек республика икәнен сөйләп торыр идем. Икенчедән инде ул әлбәттә армиядә хезмәт итү. Хәзерге вакытта үзегез беләсез нинди эшләр булганын. Гомумән үзебезнең ватанны саклар өчен мин үземнең татарлык белән горурланып, татар телен саклап, Татарстан ул бөек республика дип әйтеп йөрергә риза. Һәм ул минем бурычым әлбәттә. Рәхмәт. Рәхмәт егетләр. Шундый матур фикерләр яңгырый безнең егетләребездән. Шушы чыгышларында егетләрнең тел байлыгын да күрәбез. 10-нчы сан ул безнең Айнур Шәймиев чалгы икән. Ватан минем өчен беренчедә ул туган авыл, ана-аталар. Һәрбер кеше өчен ватан ул менә монда. Һәм ватанны саклар өчен, ватан өчен мин үз татар теленне сакларга, һәр татар теленең традицияларын үзенең туганнарга, балаларның балаларына передавать итәргә. Булды мине. Рәхмәт. Рәхмәт. 8-нче сан 8-нче сан Раил Харисов Яңа Чишмә. Ватан ул безнең ата-бабалар басып йөри торган җир, туган җиребез. Әйе. Аны һәрберебез сакларга һәм якларга тиешбез. Иң беренче чиратта ул кичкенәдән туган телеңне, милләтеңне саклап яшәүдә. Һәм инде мин үземнең ничек мин аны саклый алам, әлбәттә инде бу киләчәктә язучы һөнәрен сайлап, милләтем, халкым, телем турында әсәрләр язып, үземнең ватанымның халкын рухландырып, дәртләндереп торуда дип саныйм. Чөнки кешенең барлык байлыгы ул аның ичке дөньясы, һәм ичке дөньясы аның бай булганда гына ул үз ватанын саклый һәм яклый ала. Рәхмәт бик зур. 5-нче номер Камил Сахабиев Сарман. Мин Сарман районынан билинем. Сарманский аграр колледжда укыйм. Минем укуым трактор буенча иде, механик тракторист бит инде. Мин үзем ватан өчен басу кырларында, тракторларда вот ипилер тәмледер бит. Шал ипилер безнең тоже Сарман якларында уралар. Вот ипи тәмле. Авылларда вот үгезләр үстерәсен, үгезләр суясын, ите тош тәмле. Менә шуның белән булышыр идем. Менә монда егетләр басып тора, бөтенсе жарлый, бөтенләй менә шулай кил булсын ди. Дөньяда тынычлык булса бетрәк ди, бар үлеме? Шулай ди. Тагын нәрсә әйтәсе килә. Һәм дөньяда тынычлык булсын инде. Менә сугышлар бетсен ди инде. Менә шул инде. Үз рәхмәт тыңлаган өчен. Рәхмәт, Камил. Тугызынчы номер Хасанов Илмир. Ватан ул безнең Татарстан һәм бөтен кеше белә инде безнең Татарстанда гомумән татарларны, татар телен кысрыклау бар. Һәм әлеге вакытта татар телен саклап калу минем өчен ул үзенең ватан өчен булышу дип уйлыйм. Чөнки татар телен саклап калу безнең кулда, без яшьләр һәм безнең кулда Татарстанның киләчәге. Чөнки инде
Илкеше әйткәндә, теле барның иле бар. Жетінші номер Халиуллин Инсаф. Хәерле көннәр тагын бер кат. Кабатлап әйтеп китәм, мин инде Казан дәүләт мәдәният сәнгать институтында белем алам һәм дә инде этно юнәлеше буенча. Сорау ватанымны саклар өчен нәрсә эшләр идем бит. Дөрес битеме? Ватанымыз, мин ватаным өчен нәрсә эшләрмен? Мин ватаным өчен менә шул этно юнәлеше буенча укыйм һәм дә инде шул этно юнәлеше буенча уку нәтиҗәсендә мин инде шул юнәлеш буенча ватанымны да сакларга тиеш. Мин нәрсә эшләр идем? Ата-бабаларыбызның, әби-бабаларыбызның гореф-гадәтләрен, җырларын, биюләрен үзем өйрәнеп, һәм дә шул үземнең өйрәнгән нәтиҗәдә аны киләсе буынга тапшырыр идем. Әгәр дә үткәнен белмәгән, үзенең ата-бабасын белмәгән баланың киләчәге юктыр дип уйлыйм. Шуңа күрә үткәнне белергә кирәк. Үткәнен белгәннең киләчәге бар. Киләчәк булганда ватанда булачак. Рәхмәт. Рәхмәт, Инсаф. Һәм безнең беренче номер калды. Кадыров Салават. Ватан нәрсәдән башлана? Әлбәттә, мин үземнең авылдашым Туфан абый Нулин сүзләрен әйтәм. Әлбәттә, ватаныбыз булда булса безнең телебездән һәм үзебездән башлана. Нәкъ авылдан татарның башы, телнең башы һәр вакытта тарихка да карасак, хәзерге көнгә карасак та булса авылдан башланып китә. Нәкъ шушы авылда эшләр белән үземне һәм ватанымны күрсәтергә кирәк. Нәрсә эшләр идем мин үземнең ватаным өчен? Әлбәттә, безнең әйтик, үзебезнең авыл буенча гына әйтик, Туфан абый калдырган зур тел мирасы, илебезгә калдырган барлык байлыкларны, аларны нәрсәдә эшләргә кирәк түгел, саклап калырга. Булган әйберләрне, булган тарихны, аларны өйрәнергә, яңаны тудырырга, булдырырга була. Ләкин безнең менә булган әйберне саклап калуы бик кыен. Нәкъ шуңардан эшебезне башларга кирәк. Әлбәттә, авылыбыздан. Рәхмәт. Зур рәхмәт, егетләр, афәрин. Матур фикерләрегез өчен.